Hayırlı gün, hürmetli kızlarımız. Менә безнең ел буена барган бәйгебезне бүген төгәлләү көннәрдә җитте, тәмамлау көннәрдә җитте. Безнең Бөтен Россия ак калфак укучы кызлар бәйгесене быел 3нче тапкыр үткәрелә. Ләкин безнең Россия күләмендә ул 2нче тапкыр булып исәпләнә. Чөнки 1нче тапкыр үткәргәндә 2018 елны без Казан шәһәре һәм Татарстанның берничә районны кызлары белән үткәрдек. Һәм быел 2020 елда безгә барысы 98 катнашучы теркәлде. Һәм сез беренче турда үзегезнең язмаларыгызны, үзегезнең җиңүләрегез турында рәхмәт хатлары, дипломнарыгызны, грамоталарыгызны җибәреп безне таныштырдыгыз. Һәм шуннан без ярым финалга 32 кызыбызны сайлап алдык. Беренче турда безнең, 5 регионнан, ягъни Оренбур, Удмуртия, Пенза, Татарстан, Башкортстаннан кызларыбыз катнашса, инде безнең финал турына Оренбур, Башкортстан, Татарстан кызлары калды. Менә бүген инде без жюри әгъзалары белән сезне таныштырып китәбез. Игътибарлы булыгыз, менә безнең жюрида кемнәр катнаша. Беренче Закирова Гүлүсә Рәүф кызы. Күрәсез, кулыгызны селтәп барысыз, ярыймы? Безнең Татарстан Республикасының Язучылар берлеге һәм Журналистлар берлеге әгъзасы. Идел журналының баш мөхәррире. Бик күп тарихи китаплар авторы. Шул ук вакытта бик күп татар авыллары китапларының тарихы булуы белән дә ул безнең өчен кызыклы да һәм безнең өчен дә зур шәхес тә булып тора. Икенче Халалиева Рәйлә Ринат кызы. Безнең бик актив журналистыбыз. Кайбышта яшәгәндә безнең Ак калфак оешмасының филиалын җитәкләгән безнең ханыбыз. Хәзер инде мин үзем белән таныштырам, мине сез бөтенегез дә беләсез, Ак калфак оешмасы җитәкчесе Кадри апагыз булам. Инде менә безнең кызларыбыз Мөхәммәтҗанова Сәйдә Айрат кызы, нәкъ сезнең кебек 2018 елда шушы бәйгенең җиңүчесе булган, беренче урынны алган кызыбыз. Һәм инде Сәйдәне сез барыгыз да җырчы кызыбыз буларак беләсез. Һәм шул ук вакытта бүгенге көндә ул Казан Федераль университетының көнчыгыш бүлегендә укый, беренче курсын тәмамлады һәм бер үк вакытта Аухадиев исемендәге музыка көллиятенең дә беренче курсын тәмамлады. Билгеләдеңме үзең? Сәлам, Икенче кызыбыз Матыгуллина Мәликә Җәлил кызы. Бүгенге көндә ул инде безнең 2018 ел шушы бәйгенең гран-при иясе, Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының беренче курсын тәмамлады һәм шул ук вакытта сез Мәликәне беләсез, Шаян ТВ татар балалар каналының алып баручысы итеп тә. Һәм шул ук вакытта ул кичнәдән үк инде безнең ТНВ каналында эшләүче буларак та аның белән барыгыз да танышлар. Һәм өченче кызыбыз безнең Зиннатуллина Әдилә Фәнил кызы. Ул безнең 2019 елның гран-при иясе. Һәм бүгенге көндә ул үзебезнең Аухадиев исемендәге музыка көллияте студенты, беренче курсын тәмамлады. Менә сез жюри әгъзаларыга танышып чыктыгыз. Жюри эше нәрсәдән гыйбарәт? Без сез җибәргән барлык видео язмаларны жюри әгъзаларына җомга көнне тараттык. Һәм менә шушы көннәрдә алар сезнең язмаларыгыз белән танышып, һәрберегезгә не бәяләделәр. Менә без бүген Бөтен дөнья татар конгрессы залында бергәләп җыелып, һәрберегезнең эше буенча, һәрберегезнең үзегезнең күрсәткән хезмәтегез буенча билгеләмә аласыз һәм гомуми балларны кушып без урыннар чыгардык. Төрле фикерләрне сез инде Ак калфак инстаграмларынан яңадан һәрберегезгә булган билгеләрне, һәрберебезгә булган фикерләрне жюри әгъзалары тарафыннан ишетерсез, яңадан сез без куйгач кирип карарсыз. Бүген без дипломатларны, лауреатларны
birinchi, ikinci, üçüncü orun laureatlarını hem Grand Prix iyelerini sizge aytып җибәрәбез. Хәзер biz jüri әгъзаларының fikirlerini тыңлап китик. Әйдәгез 2020 елгы Grand Prix иясе Әдилә безгә сүзне бирәбез. Әйдә Әдилә. Кызлар, барыгызга да хәерле көн. Siz hozir дулкынланып утырасыздар, мен үзем дә моны хис итәм, үзем дә дулкынланып утырам сезнең өчен. Ни әйтәсем килә? Сез барыгыз да бик уңган, бик булган кызлар. Бу бәйгенең соңгы этабына җитүегезгә инде сез куанырга тиешсез, чөнки сез шуның кадәр күп идегез. Мәсәлән, безнең үткән елда катнашучылар 80-гә якын иде, инде бу елда сезнең саныгыз тагын да артты. Һәм сезнең конкуренциягыз бик зур иде. Без бик узак монда бәяләп утырдык. Бу эш бик авыр булды. Һәм минем өчен минем сезгә теләкләрем бар. Иң беренчедән инде киләсе имтиханнарны әйбәт бирегез һәм укырга керәсе җирегезне яхшылап итеп сайлагыз. Сез менә киләчәктә кем булырга телисез икән, шуңа омтылыгыз, хыялланыгыз һәм милләткә карата кичкенә булса да файда китерергә тырышыгыз. Үзегезнең эшегез аша, үзегезнең укуыгыз аша. Мин татар кызы дип горурланып йөрегез. Мәсәлән, кайберегез Казанга укырга керер, кайберегез Мәскәүгә китер, кайберегез чит илгә чыгар. Һәрбер җирдә дә үзегезнең татар икәнлегегезне онытмагыз һәм татар кызы дип үзегезне һәрбер җирдә күрсәтегез. Әти белән әниләрегезгә дә зур рәхмәт. Алар да сезнең белән кайгырып утыралардыр. Бар теләкләрем шул. Сау сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Мәликә. Исәнмесез барчагызга да кызлар, дулкынлану турында әйтте инде Әдилә. Мин бүген жюри әгъзасы буларак түгел, әйтерсең мин 2018 елда сәхнәгә чыгарга әзерләнүче кыз буларак дулкынланам. Менә шул хисләр тагын минем күңелемдә. Кызлар, барыгыз да чыннан да булдырдыгыз, үзегезне күрсәтә алдыгыз. Мөмкинлек булганча, әлбәттә, мондый шартларда. Һәм минем сезгә теләгем бер. Үзегезне бер кайчан да онытмагыз. Бу бәйгедә кайберләрегез ниндидер уртак таләпләргә туры килергә тырышып, үзегез турында оныткансыз. Үзлегегезне, үзенчәлегегезне кешеләргә күрсәтегез. Әлбәттә, мөмкинлекләр булмаска мөмкин, ләкин тырышыгыз һәм шул чакта сезне иң югары баллар буенча бәяләячәкләр. Үзегезнең ихласлыгыгызны, үзегезнең ниндидер башкалардан айыра торган сыйфатларны, менә буларны алга куегыз. Ниндидер таләпләрне, кагыйдәләрне түгел, үзегезне. Һәм алга таба да сезгә тагын да зуррак уңышлар насыйп булсын. Амин. Сәйдә. Әйе, кызлар, барыгызга да зур сәламнәр. Беренчедән әйтәсем килә инде, сез бик тырыш кызлар. Видеоларны караганда чыннан да сыкланып утырдым. Менә бит безнең республикабызда нинди татар кызлары бар. Чыннан да бик сыкландым. Сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Инде киңәшләргә, теләкләргә килгәндә, иң мөһиме инде сау сәламәт булыгыз. Һәм инде татар кызы онытмыйк шуны, ул булачак әни кеше дә. Шуңа күрә хәзер үк белемне тупларга кирәк, чөнки баланың милләткә дә омтылуы ул гаиләдән килә, әни кешедән килә. Шуңа күрә безнең мирасыбызны, гореф-гадәтләребезне, милләтебезне саклап, үзегезнең балагызга сеңдергә тырышыгыз. Минем теләкләрем шул, сез барыгыз да әфәриннәр. Рәхмәт. Хәерле көннәр, кызлар. Кадри апа әйтеп узды инде, мин Сибигә журналының бүлек мөхәррире булып эшлим. Һәм мин уйлыйм, менә сез бүгенге йолдызлар
Киләчәктә милләтнең кызлары, уңган булган кызлары булырсыз һәм безнең журналның да геройлары булырсыз дип ышанам чын күңелдән дә. Кызлар, сезнең барыгызга да ихласлык телим. Һәм бүген инде сез зур җиңүләр яулаган кеше. Туктап калмагыз. Кемгәдер беренче урын булыр, кемгәдер өченче урын булыр. Бу мөһим түгел. Юлыгызны дәвам итегез һәм киләчәктә сезнең тагын да зуррак уңышларга ирешкәнегезне ишетеп куанырга язсын. Барыгызга да уңышлар телим, кызлар. Амин. Сәлам кызлар. Сез инде әлегә безнең журнал укучылары, Сөембикә Идел яшьләр журналы татар кызы булгачтан мин шуңа сөенеп барыгызның да видеоларын карадым. Менә бу ялларда җиләк җыя, ята, телефонны куеп, сезнең белән бергә җиләк җыйдым. Шулкадәр күңелле булды. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Хәтта кайберегезгә бик каты көнләшеп тә карадым. Ул яшьтә әле мин бу кадәр эчпишмакта пешерә белмәмендер. Сезнең кулларыгыз шундый бәләкәй генә куллар белән шундый матур нәфис эчпишмаклар ясадыгыз. Искитмәле. Татып кына карап булмады, бер генә үкенече шул калды. Киләчәктә насыйп итсен, чөнки ул бу сезнең ахыргы конкурсыгыз түгел. Алар дәвам итәчәк. Киләчәктә башка зуррак конкурсларда катнашырга язсын, үзегезне күрсәтергә язсын. Сез инде татар кызы дигәчтен, татар кызы белән гаилә аерылгысыз. Әти-әниләрегезгә бик зур рәхмәт, сезне шундый иттереп тәрбияләгән өчен. Үзегез дә менә шулай иттереп татар гаиләсе төзеп, татар кызы, татар хатын кызы булып, матур иттереп яшәргә язсын. Барыгызга да бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Кызларыбыз, матурларыбыз, тагын берничә фикерне әйтеп китим. Нәтиҗә ясаганчы, иң беренче, сез инде бу бәйгеләрдә катнашканнан соң бөтен дөнья күләмендәге татар кызы бәйгесенә чыга аласыз. Башта инде Татарстанда булганнар Татарстанныкын җиңеп, регионнарда булганнар үзегезнең регионда җиңеп, менә без ел саен үткәрелгән халыкара бәйгегә катнаша аласыз. Сезнең мөмкинлекләрегез бар күбегезнең. Беренчедән, икенчедән, иң беренче мондый бәйгеләргә катнашканда зинһар үзегезнең үз киемнәргә бик тә игътибар итегез. Сезнең бөтен вакытта да концерт киемнәре кебек, анда бәйрәм киемнәре түгел, күтәртмә яка, тиздән түбән күлмәк. Менә бу әйбергә бик нык игътибар итсәгез иде. Аннан соң гырыф-гадәтләр дигәндә һәр берегезнең язмада яздырып җибәрелгән Сабантуй, Каз өмәсе һәм Корбан бәйрәме. Рамазан аенда үткән бәйрәмнәр. Менә сезнең яшәешегездә гырыф-гадәтләр. Менә бу әйберне бик аңлашып бетмәгәнсез дип уйлыйм. Чөнки менә яшәешегез, мин Мамадыштан килгән кызыбызныкында гына күрдем. Татар халкының гырыф-гадәте буенча без гаиләдә төп йортта минем әтием яшәп калган. Безнең әбиебез безнең белән бергәләп яшиде. Менә шул төп йортны саклап, төп нигезне саклау. Менә бусы һәм инде нинди тагын гырыф-гадәтләр. Менә сез май канаты белән ике кыз безнең бүген жюри әгъзалары тарафыннан да бик игътибар ителгән бу. Әле һаманда күбегез конкурска, менә шушы бәйгегә эшне җибәрә, ләкин кибеттән алган пумала белән эчпишмакны майлый. Без никадәр сөйлибез, һәр бер җирлектә хәзер инде безнең каз канатыннан май канаты эшли башладылар. Бу әйберне табигый әйберне кертергә вакыт, бәйгегә килгәндә, бәйгегә җибәргәндә инде сез моны бик игътибарлы булырга тиеш. Без монда ничә күз, мәсәлән, 6 кешегә без 12 күз, һәр бер әйберне бөртекләп карадык. Һәм кайсы җирләр ябылган булырга тиеш хатын-кызның, һәм ашырга пешергәндә озын тырнаклар белән, үстерелгән тырнаклар белән, буялган тырнаклар белән, гомумән татар хатын-кызына хас булмаган менә шушы күренешләрне бәйгегә әзерләнгәндә бик нык игътибар итсәгез иде. Сез инде аш бүлмәсенә килеп кергәнсез икән, камырга тотынгансыз икән, һәм инде камырны нинди савытны сайлавыгызга кадәр, һәм йомырканы, менә исәпкә алыгыз тагын бер әйберне, йомырканы күбегез шушы камыр басасы тәликәнең читенә бәреп ата. Йомырка иске булса нишлисез? Шуңа күрә айрым савытта, пычак белән я кашык белән йомырканы ватып, айрым савытка башта төшереп,
шуннан соң гына камырга кушарга кирәк, камыр саласы савытка. Менә бу әйбергә игътибарны бик алырга кирәк, менә бу өлешләренә. Һәм инде билгеле Оляпкыш, безнең бер генә балабыз Оляпкыш ябылмаган иде, калганнар безнең Оляпкышлы барсы да. Шуңа күрә менә бу өлешләргә һәрбер әйбергә сез игътибар итәрсез дип уйлыйм. Һәм инде тагын бер кат мин сезнең катнашканыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезне әзерләүчеләргә, сезнең белән бергә шөгыльләнүчеләргә һәм сезне матур итеп күрсәтергә тырышларга да аерым бер рәхмәт. Әтияниләрегезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде районнардагы, регионнардагы Аккалфак җитәкчеләренә минем бик тә рәхмәт сүзләремне әйтәсем килә. Хәзер инде урыннарны билгеләүгә күчәбез. Иң беренче мин дипломатлар белән таныштырам сезне. Дипломатлар безнең Каримова Алина Руслан кызы Башкортстаннан, Илхамова Гөлшат Фидус кызы Башкортстаннан, Сафуанова Камилә Рөстәм кызы Әлмәттән, Каримова Ләйлә Марат кызы Биектаудан, Сиражиева Камилә Ирек кызы Бөгелмәдән, Латипова Мәдинә Ринат кызы Казаннан, Сабирҗанова Динә Самат кызы Күкмарадан, Зиннурова Диләрә Илдар кызы Мамадыштан, Хамидуллина Сиринә Хәлил кызы Сарманнан, Жамалдинова Эльвира Рамил кызы Шүпрәледән, Мустафина Илүзә Илнур кызы Яршаллыдан, Саттарова Илзидә Илгиз кызы Яшел Үзәннән. Менә безнең дипломатларыбыз. Хәзер инде урыннарга күчәбез. Һәм бу кызларыбыз безнең барсы да лауреатлар. 3нче урынны алалар. Хакимова Лейсән Данис кызы Арчадан, Шабаева Наилә Фәрит кызы Казаннан, Гыйлфанова Айзилә Нияз кызы Тукайдан. 2нче урынны алган лауреат кызларыбыз. Мөхәммәтҗанова Эльвира Илхам кызы Орынбурдан, Хафизова Фирүзә Илдар кызы Казаннан, Гыйлметдинова Әдилә Азат кызы Сабадан. 1нче урынны алган лауреат кызыбыз Нәҗипова Илзия Хәмид кызы Казаннан. Илзия, рәхмәт акыллым, 2нче ел катнашасың менә. Менә бу ел синең 1нче урын. Гран-при иясе Кайбыштан Абдрахманова Айзилә Айрат кызы. Катлыйбыз. Барыгыз да кызлар. Уңышлар сезгә, кызлар.